Assalamu alaikum muhterem millettəşlər. Siz Tatarlar tapşırığını qarıysınız. Bugün yakşənbə çıxarılışında qədətdəgicə atna davamında Tatar dünyasında bolğan qaybir vaqiqalarını barlarımız. Qozanda 14-cü Xalqara Müslüman Kinosu Festivali bara. İndi kurkan tradisiya bularaq ol yıl sayın sentyabr başlarında ötkərilə. Bəygi proqramısına dünyanın 56 ilindən kilgən 967 qariza arasından saylab alınğan 65 film kirgən. Aralarında Tataristan rejissyorları düşürgənləri də var. Bu 16 film bəygi proqramısının türlü nominasiyalarında qatnaşa. 14-cü Xalqara Müslüman Kinosu Festivalinin qaybir qızıqlı mezgilləri aldağı süjetdə. Bu yıl Xalqara Müslüman Kinosu Festivali Qozanda 14-cü tapqır ötkərilə. Yıl sayın әлеге şorağa türlü illərdən kilgən көп sanlı ғаризалар qabul etilə. Bu yılğısı da искәрмә түгел. Festivalga 56 ildən 1000-ге якын ғариза kilgən. Bu yılғы festivalның birinче үзенчәлеге бар. Шуларның берсе. Bu yıl Чыңгыз Айтматовның 90 еллыгы. Шуңа күрә без бер программаны нәкъ менә аның фильмнардан җыйдык та һәм монда фестивальгә килгән кешеләрне шул фильмнарны күрсәтеп сөендерербез дип уйлыйм. Беренче көнне Чыңгыз Айтматов әсәрләренә төшерелгән фильмнар күрсәтелде. Аңа багышланган Саякбай 20-нче гасыр гомере фильмы фестивальне ачып җибәрде. Мисыр, Америка Кушма Штатлары, Төркиянең танылган актерлары Казанда очрашты. Тәкъдим ителгән фильмнарга тамашачының инде үз фикере. Ике фильм карап чыктым. Моның берсе Шри-Ланканыкы һәм мондагы хәерчелекнең, авырлыкның һәм без менә Татарстан кешеләренең бик бәхетле икәнбез. Шушыны күрсәтүе белән ул бик күп кешеләргә ошар да һәм уйландырыр да дип уйлыйм. Менә бу бүтән идеясе, бүтән максаты менә шушы фестивальне үткәрү. Бу безнең мөселман дөньясының, ислам дөньясының, Мөхәммәд саллаллаһу алейһи ва сәлламның өйрәтмәләрен өйрәтү белән безнең бүтән дөнья халкын агартуыбыз. Моның нигезендә, максатында Niyetinde şuşu yata deyip uyluyum ben, hem şunlarga ben bek ışanam. Festivali biz yıllar boyu kütüp durabız, Müslüman kinosun. Biz bizde televizyon bütüne koramıyoruz. Татарстан киносы үсеш чоры кичерә. Быел 2 фильм конкурсның төп номинацияларында: кыска метражлы нигез ташлары һәм Мулла фильмы. Biz Tufan Mingil'nin piyesi əsəri boyunca yazılған ssenarий. Режиссерлары, фильмның режиссерлары Рамиль Фазлыев һәм Амир Галиаскаров, продюсерлары, генеральный продюсер Милевша Ләбибна Айтуганова һәм продюсеры Марат Ахметшин. Бу фильмда шулай ук безнең Россия артисты уйный, актер уйный Марат Башаров та катнаша бу фильмда. Милли фильм номинациясының шикләре киңәя. Былтыр барлыгы 10 фильм булса, быел хөкемдарлар һәм тамашачы хозурына 15 кино тәкъдим ителә. Быел чыннан да бик күп фильмнар булды Татарстаннан, 32 фильм. Менә шуңа күрә без инде милли конкурска 10 түгел, 15 фильм тәкъдим иттек. Аерым алганда әйтәсем килә нәкъ менә шул яшь режиссерлар турында. Чөнки безнең институтта бит факультет бар, кино һәм телевидение факультеты. Менә шунда бу факультетны тәмамлаган һәм актив рәвештә эшли башлаган режиссерларыбыз быелгы фестивальгә бик күп фильмнар тәкъдим итә. Шуңа күрә мин бик сөенәм бу әйбергә. Димәк, Татарстан киносының киләчәге бар. Конкурс программасына 65 фильм кергән. Быелгы фестивальнең жюри әгъзалары Төркмәнстан, Алжир, Кыргызстан, Төркия, Россия, Италия, Үзбәкстан, Мисыр, Тунис һәм Америка Кушма Штатларыннан килгән кинорежиссерлар, халык артистлары, атказанган сәнгать һәм дәүләт эшлеклеләре. Быелгы фестиваль үз иченә берничә форумны сыйдырган. Аларда кинога бәйле мәсьәләләр күтәреләчәк. Яшь режиссерлар эшләре белән танышуда булыр дип көтелә. Роза Диатуллина, Татарлар, Казан. Мәскәү хәзер татарча сөйләшә. Эхо Москвы радиосында татарча сөйләшәбез тапшыруы эфирга чыга башлады. Әлеге тапшырулар татар мәдәни үзәге һәм радио хезмәткәрләре белән бергә әзерләнә. Тапшыруның төп юнәлеше татар һәм рус сүзләрен тикшереп һәм чагыштырып карау. Тапшыру 1 минут тирәсе бара һәм көн дәвамында берничә тапкыр кабатлана. Безнең Мәскәүдәге хәбәрчеләребез тапшыру авторлары белән очрашып, аларны бу эшкә ниләр илһамландыру белән кызыксынып кайттылар.
«Эхо Москвы» и Татарский культурный центр города Москвы представляют программу... Иртә таңнан Мәскәү урамнарындагы машина тәрәзәләре аша татар сүзләре ишетелә. Күз башыннан танылган Россия радиостанцияләренең берсе татар телендәге тапшыру чыгара. Авторлар әйтүенчә, 1 минутка якын дәвамлылыкта көненә 3 тапкыр кабатлана торган бу тапшыруның төп максаты шәһәр кешеләренә федерация башкаласында бик күп төрле милләт вәкилләренең яшәгәнлеген күрсәтү, татар халкын үз телләре, тарихларының байлыгы белән таныштыру. Вот в этой студии Лилиана Сафина и записывает как раз татарскую часть программы «Говорим по-татарски». Максим Курников тапшыруны нигезләүчеләрнең берсе, бар да бигъади бер татар сүзе алына һәм аның килеп чыгышы барлана. Шулай ук татар теленнән рус теленә кергән сүзләр дә тикшерелә. Мы, конечно, не ставим себе каких-то там сверхзадач, но мы понимаем, что у многих людей нет ощущения, что они живут в многонациональной и в полиязычной стране. Мы хотим, чтобы это ощущение было. Эта программа помогает понять, кто живет рядом. Да, мы в том числе стараемся выполнить эту функцию, это правда. Радиостанция моңа охшаш проектларны Оренбург һәм Уфада да сынап карый. Шулай ук украин телен өйрәнү буенча да проект эшләнелгән була. Радиостанция күп кенә Россия төбәкләрендә эшли. Аудиториясе миллионлаган кеше. Әлеге проект күпләрнең күңеленә хуш килгән. Заманча форматны яшьләр дә бәяли. Минем үземнең машина булмаганга күрә, мин радионы бик еш тыңлап булмый, ләкин Аллага шөкер безнең интернет бар һәм инде мин шушы тапшыруларны шуннан тыңлыйм. Әлбәттә инде шушы тапшырулары минемчә кирәк һәм инде әлбәттә мөһим. Һәм инде бу рубрика минемчә ул безнең туган телебезне яхшырак белергә, аңларга ярдәм итә һәм без аны яратып кына тыңлыйбыз. Татарча сөйләшәбез тапшыру радиостанцияның һәм Мәскәү татар мәдәни үзәгенең уртак проекты. Радио эфир аша өйрәнеләчәк татар сүзләрен сайлау Асадуллаев йортында татар теле курсларын алып баручы Лилиана Сафинага йөкләнелгән. Мисал өчен буран, батыр, төрмә, карандаш һәм башка сүзләр. Радиостанция эфирында инде татарча сөйләшәбез дигән 13 тапшыру чыгарга өлгергән. Бу шуңа бик кызык хәл килеп чыкты. Мин моңа ничектер бик җитди карабамны бер яктан. Чөнки ничек итеп инде шул хәтле Эхо Москвада кадәр татарча сүзләр яздырып, татарча ниндидер фикер йөртеп, татар теле белән кызыксыну бу дөньяга сыйшмаган нәрсә кебек бер яктан карасаң шулай бит. Ләкин алар эзләгәннәр, аларга кирәк булган укытучылар, кирәк булган диктор алып баручы, татар телен камил рәвештә белеп, яңгырашын бирер өчен, җиткерер өчен. Һәм алар мөрәҗәгать иткәннәр монда Асадуллаев йортына, безгә татар милли мәдәни үзәгенә, һәм шуннан мондагы җитәкче Фарид Фарисович Фарисов минем контактларымны биреп без элемтәгә чыктык. Радио тапшыру дүшәмбедән якшәмбегә кадәр эфирга чыга. Иң мөһиме, тамашачылар битараф түгел ди алып баручылар. Әлеге проектны алга таба да дәвам итүләрен сорап бик күп хатлар килә икән. Алар бирсәм 6 сентябрь көнне безнең группалар төркемнәребез тупланды булыбыз. Шуңа күрә без моны эшләрбез, кулланырбыз. Чөнки менә әлеге Инстаграмыбызда да бу сүзләрнең һәрберсен чыгарып барабыз. Һәм күп кеше менә капкын сүзен аны җитеп алган, менә әлегә кирип чыктым җитәкче, ул миңа әйтте: "Капкын, буран." Димәк, кешенең башына керә, кешенең башында исендә кала ул. Аерым сүзләр аша телне өйрәнү методикасын Мәскәү татар мәдәни үзәгендә һәр елны оештырыла торган ана теле курсларында да кулланырга уйлыйлар. Мисал өчен Рөстәм Әсфәндияров татар телендә өйрәнә, тапшыруны да таңлый. Очень приятно, что такие передачи вообще начинают появляться, что их становится больше, что такая крупная радиостанция, как «Эхо Москвы», берет на себя открытие таких интересных передач. В данном формате, наверное, ее сложно воспринимать как какую-то обучающую передачу, и что после нее люди заговорят, что какие-то там уроки будут. Скорее, она более сейчас выглядит как популяризирующая наш язык, помогает эрудиции людей, кругозор расширяет. Приятно, что даже среди людей, которые никогда не слышали, не сталкивались с татарской речью, растет интерес. Капкан. Капкан. Слово «капкан» возникло от татарского глагола «кап» – «схватить», «поймать». Бүген инде тапшыру өчен 11 сүз яздырылган, әле тагын әзерләнәсе 50 сүз бар. Аннан соң нәрсә булыр дигән сорау да урынлы. Тапшыру авторлары сәхифә дәвамлы булачак, ләкин бу тамашачыларның кызыксынуы белән бәйле ди. Программаны ишетми калганнар һәр чыгарылыш белән радиостанция сайты аша да таныша ала. Гүлия Садыкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү. Телне саклау безнең бөтен халыкның бурычы ул.
Ләкин шул вакытта җитәкчеләрдән күп нәрсә тора. Беренчедән, шуннан да яңадан бар милли университет безнең булырга тиеш, Татар милли университеты. Аннары икенчесе дип саныйм мин шул һәр районда бер элитный татар гимназиясе булырга тиеш. Һәр районда мәҗбүри рәвештә. Һәм аны шулай куярга кирәк. Анда инглиз, төрек телләрен укытып, шулар белән балаларны, ата-ананы кызыктырып, һәм аннан соң иң камил җиһазларны булдырып, иң яхшы укытучыларны тауып, сайлап алып, конкурс белән, һәм аларга әйбәтләп түләп эшләтсәң менә, ул гимназия эшли. Үз дәүләтен саклый алмаган милләткә телен саклау җиңел түгел. Татар телен гаиләдә өйрәнергә кирәк дигән нәрсә. Әлбәттә кирәк гаиләдә, ләкин гаиләдә өйрәнеп кенә ул аннары шигән тел булып калачак. Әнә бит шигәннәр гаиләдә әйбәт сөйләшәләр. Арбада утырып бара йөри, җырлап бара шигәнчә. Менә шул хәлгә калабыз. Шуңа күрә телнең нигезендә бары фәннилек ятырга тиеш. Әгәр фәне бетсә, тел бетә. Урам тел булып кала. Оренбург үзенең юбилеен билгеләп үтте. 275 ел. Анда меңләгән шәһәр халкы катнашты. Өлкә үзәгендә дистәләгән тематик майданчыклар эшләде. Шуларның иң зурысы татарларныкы иде. Моңа зур көч куючылар арасында шәһәрнең туган тел татар мөхтәрияте, Хөсәйн Ямашев исемендәге китапханә, татар театры. Бәйрәм чараларында безнең хәбәрчеләребез дә катнашты. Бүгенге урам янәдән узган гасырларга кайткан кебек. Тантаналы Оренбургда барысы да бергә кушылган. Үткәне һәм хәзергесе. Замандашларыбызны казаклар да, башкортлар да, татар театры артистлары да каршы алды. Оренбург татар шәһәре. Чөнки безнең Оренбург шәһәребездә беренче татар театры оешкан. Оренбург ул татар театрларының бишеге дип атасак та була. Урал буйларыннан мин килдем, Сакмар суларын кичтем. Шул якларда туып үстем, шул якларның суын эчтем. Килегез, килегез, Оренбургны күрегез, килегез, килегез безгә кунакка. Килегез, килегез, Оренбургны күрегез, килегез, килегез безгә кунакка. Совет урамының гөрләп торган Киров урамына якын элешен генә түгел, шәһәрнең чакрымнарга ераграк урнашкан мәйданнарын да шаулатты бу кичтә татарлар. Алар чын мәгънәсендә җырлы биюле татар дигән яңгырауклы исемгә лаек икәннәрен ишетелерлек итеп исбатладылар. Үзебезнең театрыбыз белән, үзебезнең китапханәбез белән, яңа вакыт газетебез белән, барысы белән бергәләшеп, туплашып, 38нчы мәктәбебез белән нашу бик зур шәһәр бәйрәмен үткәреп барабыз. Хәзерге көндә хөкүмәт халкы яныбызга килеп үткәндә, сезнең татар мондагы оешмасы ди иң зур, иң бик матур безнең шәһәребездә дип торалар. Шуңа күрә без бик нык шатланабыз. Бик шатланабыз үзебезнең татарларыбыз белән булганыбыз өчен, туган телебез йырлап, шәһәрнең уртасында йырлап торганына. Гасырлар дәвамында шәһәр төзелешенә генә дә өлешләрен керткән татар сәүдәгәрләрен искә алганда алар бихисап. Мәсәлән, Оренбургда Хөсәйновлар төзегән биналар саны гына да 26. Шушы урамнан күренеп торган тарихи Хөсәйния мәчете мусламаннарга әле дә хезмәт итә. Безнең ата-бабаларыбыз салган биналар, таш мәчетләр, складлар әле бүгенгесе көнне дә халык алар белән куллана. Безнең ватаклы биек шәхесләребез, мин инде берничәсен әйтеп үтәсем килә. Менә Дәрдемән кебекләр, Әхмәт бай Хөсәйновлар, алар халкы белән бик көчле элемтәдә булганнар. Оренбург татарлары шәһәрдә генә эшләрен апармаганнар, авыллар белән дә көчле элемтәдә булганнар. Авылларга шәһәрдә милли бәйрәмнәрдә, шушындай шәһәр бәйрәмнәрендә алар борынгыдан ук катнашканнарын без тарих чыганакларыннан беләбез. Шушы шәһәрдә безнең ата-бабалар яшәгән. Шушы шәһәрдән барлык татар милләтенә таныш булган исемнәр чыккан. Сәүдәгәрләр, язучылар, шагыйрьләр. Шушы шәһәрдә
бик зур көчле уку йортлары, оешмалар эшләгән. Шуларның берсе Хөсәен Ямашев китапханәсе. Ул 1906 елда ачылган һәм үзенең аның вазифасы китап бирү белән генә шикләнми, ул милли үзәк булып тора. Бүгенгесе көндә дә аның ишекләре ачык һәм без шул юлдан тайпылмыйча эшләп киләбез. Мин Оренбург татары баннеры да җирле милләттәшләребез өчен фотога төшү урынына әйләнде. Ә инде борынгы Оренбург җирлегендә шул гасырларда халыкның куллану асбапларын күрсәтү өчен Фәйзулла белән Фәйзәнә Сәетовлар Новосергеевка районыннан ук килгәннәр. Булар барысы да аларның шәхсән музей экспонатлары. Күпчелеге көмештән эшләнгән. Оренбургны үзенең туган шәһәре дип йөзләгән халык саны. Һәрберсе үз биюләре, җырлары, музыка кораллары белән чыккан. Безнең Оренбург өлкәсендә 126 милләт. Барыһын да байрам белән котлайым, кала байрамы белән. Барыгызга да исәнлек, һаулык, озын гомер теләйем. Оренбургым, хәтәр замандарда башкортыңа булдың башкала. Алыштырмам бүтән шәһәрләргә. Кызыктырмай мине башкалар. Оренбург кичкә кадәр җырлады, биеде. Үзенең 275 еллыгына карамастан, ул һаман да элеккечә яшь. Оренбургтан Фируза Абсалямова, татарлар. Юрты Иртышат авылында 100 елдан соң тагын азан яңгырады. Агач мәчетне хәрабәләрдән кабаттыргыздылар. Архитектура һәйкәле булган бу мәчет хәзер дәүләт тарафыннан саклана. Безнең иҗат төркеме яңа мәчеттә укылган беренче җомга намазында булып кайтты. Юрты Иртышат авылында 100 елдан соң беренче тапкыр азан яңгырады. Россиядә агачтан салынган иң борынгы мәчетләрнең берсе ул. 19 гасыр уртасында нинди булса, аны шулай торгызганнар. Хотелось бы отметить, что данная мечеть строилась совместными усилиями, совместно с местными жителями, местной религиозной мусульманской организации, органами местного самоуправления и правительством Тюменской области. Согласно нашему соглашению о сотрудничестве, мы сюда направили более 10 миллионов рублей для воссоздания этой святыни. То есть это знаковый объект. Тарихи бина буларак бу мәчеткә 2001 елда игътибар итәләр. Ул вакытта ул кыек манаралы килеш дистә еллар менә шушы хәлдә була. Борынгы агач кырылма буларак мәчетне дәүләт үз карамагына ала. Аны дәүләт дәрәҗәсендә саклау кирәклегенә җирле мөселман җәмгыяте әһелләре ирешә. Төзекләндерү һәм мәчетне торгызу эшләренә беренче көннән үк Халия Шмакова алына. Аллага шөкер, Аллага мең шөкер, Алла Тәгалә килтерде безгә мәчетебезне. Шулай бөтен хикмәтнең көче белән, иманлы кешеләр белән мәчетебезне күтәреп, бүген менә азан тавышлар ишетәбез. Аллага мең шөкер. Алла Тәгалә безне килтерде мәчетебезне иншалла. Амин. Мәчетне торгызу эшләренә төзәтмәләр кертелгәннән соң 2015 елда Ринат Насиров җитәкчелегендә җирле эшмәкәрләр һәм шулай ук Бәрәкәт хәйрия фонды ярдәме белән төзелеш эшләре башлана. Сез күргән бу кадрлар хәзер тарихта калды. Мин уйлыйм, что бүгенге көнгә менә татар авыллары аны күреп, аны карап, үзләренең йортларын да үзгәртә башладылар. Куллары белән, уйлары белән, ниятләре белән. Менә шундый үрнәк мәчет була торып, безнең йортлар да үзгәрер, татар халыгы үзен җирле халык итеп күреп, алдагы көндә дә башын күтәреп, үзенең телен, үзенең гурuf-гадәтләрен, үзенең иң беренче ислам диненә бүтәнгә читкә китми торган халык итеп күрә башлар. Юрты Иртышат авылы бик зур түгел, нибары 95 йорт. Ул Төмән, Хантымансы, Омск юллары кисешкән чатта, Тубыл шәһәреннән 20 чакрым ераклыкта урнашкан. Есть несколько вариантов происхождения этого названия. Например, первый юрты, сейчас секунду, Ершак, шахская земля, или второй вариант Юртшах, то есть шахское поселение. Юрты Иртышат авылы янындагы ислам дәгъватчыларының каберләреннән күренгәнчә, алар Сибир якларына 6 гасыр элек килгәннәр. Авыл тарихы Сибир якларындагы ислам тарихыннан аерылгысыз. Мәчет торгызылу авыл халкында киләчәккә өмет уятты. Юкка чыгып бара торган авыл хәзер яңарыш кичерә. Имам Нариман Шмаков язмышын туган авылындагы мәчет белән бәйләргә уйлый. Малайзия Ислам университеты студенты мәчет хәрабәләренә карап үсә. Хәзер торгызылган мәчеттә җомга вагызлары укырга җыена.
Иң элек халыкка ислам нигезләрен аңлатырга һәм намазга өйрәтергә кирәк, ди имам. Халык белән атсуыннан соң халык белән эшләргә кирәк. Чөнки халык әле белеме юк, аз белеп йөриләр. Мәчеткә кергәсу, искә төшерү, нәрсә ул мәчет, намазга өйрәнергә кирәк аларга, кешеләргә. Ул минеке эш принципен намазга, йома намазга торганнан соң иншалла яхшы булыр. Торгызылган мәчеттәге беренче җомга намазына мөселманнар гына килмәгән. Намаз уку залы 70 кешелек. Бинаның тышкы кыяфәте генә түгел, төгәл үлчәмнәре дә сакланган. Мәчет ачылышында намаз укылды һәм мөселманнар вагаз тыңлады. Хәрабәләрдән торгызылган мәчеттә 100-нче яшендә яңадан намаз уку мөмкинлеге биргән өчен Ашира Кулмәмәтова Аллаһы Тәгаләгә рәхмәтләрен укый. Bunun мәчетләр бик яхшы, янди Йоршак мәчетне бик яхшы салганнар. Яшьләргә исәнлек, саулык, сәламәтлек берсен, тынычлыклар булсын, сугышлар булмасын. Мәчет эчендәге бөтен нәрсә 19-нчы гасырны кабатлый. Архитектура һәйкәле белән мөселманнар гына түгел, туристлар да таныша алачак. 1844 елда урнаштырылган ярым ай сакланган. Бу мәчеттәге беренче экспонат. Бу мәчеткә 200 ел чамасы, менә мәчетнең югарысында менә шунда ярым ай булган. Безнең бабайлар эшләгәннәр, матур иттереп. Хәтта менә 200 ел чамасы шушы тимердән эшләнгән ярым ай сакланып калган. Советлар чорында мәчетне җимерергә теләгәннәр, манараны трактор белән тартканнар. Шуңа карамастан манара җимерелмәгән, торып калган. Юрты Иртышат авылы мәчете туристлар өчен төзелгән бөтен Россия татар тур маршрутына кертелгән. Россиянең Азия өлеше мөселманнары диния нәзарәте рәисе Нафигулла Аширов әле бала чагында манарасы авышкан мәчет яныннан узып йөрүен хәтерли. Хәзер манара кешеләргә туры юл күрсәтеп тора. Манара сүзе гарәпчәдән маяк дигәнне аңлата. Итагата менә бу ул юл өстендә утырган хәсертән гали мәчетне ачмастан алтта даже кешеләр килеп монда намаз укып китәде. Килеп монда кафе шикелле нимәләре бар, чай итеп чыгып китәде. Бу мусафирлар мәчете. Моны бүгенге көндә әйтәйек, Вагай районында булсын, Төмән Тобол районында булсын, Омск яклар булсын, Төмән яклар булсын, бу мәчетне бөтен кеше белә. Туристлар өчен тәһарәт алу бүлмәсе бар. Киләчәктә хәләл кафеда ачмакчылар. Иң мөһиме хутбә татарча укылды. Киләчәктә дә шулай булачак, ди Нафигулла Аширов. Җирле халык Сибир татарлары телендә сөйләшә, һәм моны сакларга кирәк. Инсаф Абдулла, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Бүгенгә менә шулар, мөхтәрәм милләттәшләр. Киләсе атнада тагын сезнең белән очрашырга насип булсын. Сау булыгыз.